Где остальные? Теперь надежда. Для меня она как иди вперед, вперед. А то плохо ты встал вот это. Yıllar ötüp boradırgaç qartaysam da, bükürüm шығып bitse de, halden doysam da, көңілім inemi yaş kalır, hiç qartaymaz. Жаным güçlü bulup kalır, halden taymaz. Пускай состарюсь я, беспомощен и сед, и стан согнется мой под грузом трудных лет. Душе состариться не дам я никогда, она останется сильна и молода. Hayırlı gün, kadirli milletteşler, konaklar, Moskov'da Tatarstan Medeniyet Günleri keng kulaçlap ötkeriler. Moskovlilerini 3 gün boyuna көп türlü şaralar güter. Bugün biz büyük şairimiz Abdullah Tokay'ını iske alırga жыйындык. Дорогие друзья, дорогие москвичи и гости столицы, стало доброй традицией проведение Дней культуры Республики Татарстан в столице Российской Федерации. Москвичей ждет насыщенная и интересная программа. Сегодня мы собрались почтить память великого татарского поэта Габдуллы Тукая. Мы приветствуем всех любителей творчества великого Тукая и всех любителей поэзии. Я передаю микрофон заместителю премьер-министра Республики Татарстан, полномочному представителю в Российской Федерации Ахметшину Равиль Калимуллевичу. Hürmetli milletteşler, yoktaşlar, dostlar, konaklар, туганнар. Bu 6. yılında bizim tradisiyaga aylandı. Матур etip Moskvada Tatarstan günlerini uzdurу. Baştan ol Tatarstan günü deb atasak, hozir endi Tatarstanның madaniyat günleri. Chunki bizning bu bayramimiz suzila 1, 2, 3, 4 kunlarga. Bu yılda endi kecha bek maturgina o'zimizning Tatarstanның yosh shoirlarining shiorlarini bag'ishlab maturgina kecha uzdi. Bugun o'zimizning yaratgan teatrimiz keldi, Kamal teatri. Матур бәйрәм булачак иртәгә гала концерт һәм шул арада бүтән чаралар уза. Шакыра безнең бу бәйрәмнәребез башланып китә Мәскәүнең уртасында иң изге җирләрнең берсендә үзебезнең яраткан Мөхтәрәм Абдулла Тукайыбызның һәйкәле янынан. Чөнки менә бу традиция керде бу еллар эчендә иң беренче чәчәкләр яраткан халкыбыздан иң матур шигырьләр, иң матур җырлар шуннан башланса, бу бәйрәм безнең киләсе елда да матур итеп була дип ышанып калабыз. Шакыра бөтенегезне дә təbrikliyik bu günlərin başlandığı bilən bütünüzdə çağırıb qalırız bütün merapiyatçılarga. Bugün indi kelganiniz üçün sizə bir zor rəhmət. Bu bizning kişinin birinci edişi olsa, ikinci edişdə matur etib asazılar yurtunda devam edəcək. Bayram bilan sizə isen sağlıq olasınız. Zira rəhmət sizə. Дорогие друзья, ну а сейчас я приглашаю к микрофону заместителя председателя Совета муфтиев России и руководителя Татарской национальной культурной автономии города Москвы Фарисова Фарида Фарисовича.
Хөрмәтле иптәшләр, сәлемсез. Қан кырдышлары, милләттәшләр. Барыгызны да чин күңелдән сәламлык. Аеруча безнең сөйкемле хатын-кызларыбыз. Мәскәү татарларының тормалары тиреңгә киткән. Туган илебезнең йөрәк түрендә тамырлардан аерылып та татар булуны саклап калу бик зур мегаполиста бик авыр. Безнең тагын бер көн шатлыклы. Таныш йөзләрне күрү, яңа дуслар белән танышу бик сөендерә. Планнарыбыз бик зур. Бергә алга адым ясасак, эшләр тагын да уңышлы барыр. 100 еллык йортыбыз бер көн эчендә тар түгел. Рәхим итегез. Иҗат итәбез, шатландырабыз, җиңәбез. Рәхмәт сезгә. Исәнмесез. Дорогие друзья, сегодня у нас в гостях любимые артисты легендарного татарского академического театра имени Галиаскара Камала. Дорогие наши, любимые наши, мы рады вас приветствовать на нашей московской земле. Давайте поприветствуем! И сейчас я с удовольствием хочу передать свой микрофон молодому артисту Татарского государственного академического театра имени Галиаскара Камала Фаннуру Мухаммедзянову. Диккате лайык хәзерге көн татарның яшьләре. Аклама, белмәк, тәррәкый, мәгърифәт, хикмәт белән әйләнеп һәм нурланып тормакта һәр гаим башлары. Мондый күренеш сөенешеннән инде мин алдан беләм. Тик булар безгә кирәк диңгез төбе гаугаслары. Өстә бу ямьсез булып баштан китәр.
Яуыр яңғыр, жаулап аққан су болар тау башлары, тау аслары. Жерге рахмет көкжар яшьләрнең изге қаслары, ялтырар изге күрәшнең хәнҗәре алмаслары. Тик йөрмәсен бәгыре үзек, милләт киеп кашсыз йөзек. Biz аның бик зур фәхрле, шын бриллиант кашлары. Уважаемые гости, приступаем к церемонии возложения цветов к памятнику Габдуллы Тукая.